Hürmetli Rüstem Nuralievich, Президиум, қадірлі милләттәшләр, мен инде бу чыгышымны кешене хыял кой алып бара дип башлар идем. Чөнки мин үзем авыл малае, шулай да кичкенәдән урманчы буларак хыялландым. Һәм инде гел кичкенәдән агачларны үсү буенча кызыксындым, ничек үсәләр. Бу кызыксыну мине жер йөзенең нинди генә пышмакларына алып бармады. Мин Англия, Америка кебек илләрдә укыдым, Европаның барлык илләрендә булдым. Бер сорау белән, алар анда ничек агач үстерәләр дип. Инде бу анда алган бүтән билемнәр белән инде мин үземнең илемә кайттым. Һәм хөкүмәтләрдә эшләгәннән соң без Сабага, Саба районына күчендек. Саба урман хуҗалыгында эшли башладым. Мен анда бик ошадым, но көннәрнең бер көнендә инде без тормыш иптәшем белән бер фикергә килдек, үзебезнең бер гаилә компаниясе ачарга дип. Бу инде безнең нинди максат, без агач үстерү буенча питомник төзисе килде. Но вакытта безнең бер акча да юк, җир дә юк. Мен инде аптырагач теге шушы кәчтүмнәрне киеп Казанга да бардым, теге мен әйтәм бер программага, бер нәрсә эләкмәм икән дип, анда мен туры килмәдем. Инде кайткач әйтәм, тормыш иптәшемә әйтәм, кәчтүмне салдык та эшлик инде без дидем. Хәзер шуннан соң инде без шушы питомник ясыйбыз дип без инде күп кенә эшләр башладык. Агачтан үйләр төзү, ландшафтный дизайн, андарасын мин үземнең билемнәремне консультант була сата башладым. Но ин рентабельности булып чыкты интернет-магазин, ул теге агачларны интернет аша, алма агачларны, ниләрне интернет аша сату. Без кыш буе заказ җыеп, яз көне таратабыз. Ул бик әйбәт эш булып чыкты. Без инде бу эш белән эш башланганда бик кызык инде. Мин рәхмәт әйтәсем килә әниемә, әтиемә, туганнарыма, мин әнием дә бүген монда. Чөнки алар бүтүнесе ярдәм итте. Без һәммәндә бүтүнебез бергәләп эшлибез инде бүтүн эшне. Шушы адымнар белән без инде 2017 елда минемчә инде җиңүләр булды дип уйлыйм. Без үзебезнең байлар сабасында мотор теге кибет ачтык. Бу инде садовый центр дип атыйм инде Гафел. Монда безнең команда инде бүтән сату 70% ул бара инде интернет аша. Монда безнең күп чаралар уздырабыз. Безнең кибетнең максаты ул күп мероприятиялар уздырып, кешеләргә бакчачылыкка, табигатькә мәхәббәт уяту. Без шуның өчен бик эшлибез. Һәм без инде бик рәхмәтле без хәзер рәисемнәргә безне ак калфакны алып килгән өчен. Чөнки 170 кеше килеп киткәч безнең оешманы күреп, безнең белән инде нинди бер яңа нәрсә күчерде, безнең белән журналистлар кызыксына башлады. Теге бик зур рәхмәт. Монда җыеннарга чакыра башладылар. Мин рәхмәт әйтәсем килә инде безнең Саба башлыгына, Рәис Нуралиевичкә, чөнки безнең Сабада бик матур парклар, набережныйлар төзелде. Ул безгә ышанып, шул яшелләндерүне безгә тапшырды. Без инде шул хәл шатланабыз. Теге үзебезнең шушы бәләкәй гаилә компаниясе районга нинди файдалы оешма булып килгәнә. Менә миннән сорыйлар инде, Алим син ничәп? Чөнки мин общегына 34 ай Америкада, 6 ай Англия, инде ул Европадан салымта торым, янда барып яшим. Күрдем, миннән кеше күп сорый инде, нәрсәгә син күченеп китсен, ничәп анда яшәмисең дип инде. Менә бу җыенда булгач, мин вообще тагын да шатланып, безнең Татарстан ничек дип әйтим, тыныч, әйбәт җир яшәр өчен. Чит ил түгел, менә шушы. Чөнки безнең менә бу эшмәкәрләрне күргәч, ул үзенә бер төр. Мин әйтәсе килә инде, монда бүтәнсе эш итәрән кешеләр инде. Алар үзләре эшләп, үзләре табаларны. Мин бер нәрсә генә тәкъдим итәсе килә. Сез менә анда Instagram һәр вакытта бушка ул эшләргә кирәк. Менә ул безнең бит инде эшләүче кешеләрне сату, реализация. Менә анда сез әгәр дә шуны без атлар үстерән кешеләрне күрдек, анларны күрдек. Аларның һәрбер иртә белән генә дә бер 15 минут ва 15 секунд шул атларга шапканны күрсәтсәгез, сезнең районнан чыгып, районда кырыйлар күрә башлый, кешеләр киңәш бирә башлый. Мин үзем дә истәрем апара, шуңа әйтәм инде. Ул ниндидер бер көч бирә. Хәзер инде безнең гаилә турында минем тормыш иптәшем сөйли. Рәхмәт.
Hayırlı günler, tırış, ungan, bulgan, Tatar halkının işmekerleri. Min bunda sizin arağızda bulduğum bilen bir gururlanam. Hem zalda oturuşu bu jiyinda bulgan kişiler bizning için bir zor örnek. Hem biz şın көңелдән sizin уңышларыгызга сөйінәбез. Bizning indi gaila kampaniyasi minнән еш кына сорыйлар. Ирең белән эш алып баруда, гаиләне төзүдә ничегрәк микән? Аның серләре бар микән дип сорыйлар. Әйе, сер бар, чөнки гаилә ул тормыш иптәшеңә бер-береңә карамау, тормыш иптәшең белән бер юнәлештә карау. Һәм безнең менә бу эшебез, максатларыбыз бердәм булу, без бер юнәлештә карыйбыз ирем белән. Һәм кайсы бер вакытта ират фикере, хатын-кыз фикере ул төрлечә була, кайсы бер вакытта каршылыклар да була, һәм аларны кушып бер яхшы идея гел вакыт килеп чыга. Мин үзем профессиям буенча экономист, һәм ул КАИ университетында алган белемем миңа хәзерге вакытта бик тә булыша. Һәм инде үсемлекләргә, тирә-юньгә мәхәббәт, экологиягә битараф булмау, ул минем бу хисләрне минем ишемдә ирем уятты һәм мин аңа шиксез рәхмәтлемен. Һәм ул мине төрле выставкага алып бара, күптән түгел генә Америкага барып кайттык без, һәм анда 40лап төрле питомниклар, бакча үзәкләре карап кайттык. Һәм шунсы гаҗәп, алар бөтенесе дә гаилә белән эшлиләр. Һәм мин шуннан алар белән аралашып, чыннан да ирем белән эшләп, эшләргә тагын да менә күңелдәге фикерем ныгайды. Һәм без инде һаманда буыннан буынга күчә бизнес. Һәм без инде шуны күзаллап, үзебезнең бизнесыбызны булдырырга булдык. Һәм кем нәрсә эшли ала, шуны 7 юнәлеш алдык. Һәм безнең логотипта күрә аласыз, шушы 7 юнәлештән акча эшләп, без питомник төзергә хыялланабыз. Һәм бу агачның тамырлары Галимуллин Алим Фергатович һәм Эльвира дигәнне, һәм без аны безнең балаларыбыз, оныкларыбыз дәвам итәр дип бик телибез. Һәм логотипка карап, без бер вакытта да үзебезнең максатыбызны онытмыйбыз. Һәм шуны әйтәсе килә, без Алим белән 2 бала тәрбиялибез. Үзем Казан кызы мин, ләкин балаларны тәрбияләү иң уңайлы җир Саба районы дип саныйм, һәм район үзәкләре, чөнки балачактан ук балалар бакчасыннан ук стандартлар бик югары, инфраструктура бик көчле. Һәм без тагын үзебезнең балаларга гына тәрбия түгел, киләчәк буынга да үзебезнең белгәннәрне, тәрбиябезне бирәсе килә. Без җәйкендә безнең садовый центрда балалар эшли, һәм алар инде үзләре үсентеләр үстерәләр, без арга аңлатабыз, үстерүне, сатуны. Безнең һәр чәршәмбе көнне Алим англис клубы уздыра. Мин дә катнашам, без анда инглизчә аралашабыз мәктәп балалары белән. Һәм еш кына Алим Skype аша үзенең дуслары белән Америкадан, Европадан Skype аша үзебезнең Саба районында укучы балалар белән сөйләштерәбез, һәм ул аларга киләчәктә бик көчле тәҗрибә булыр дип ышанып калабыз. Әти белән әнинең туган авылында Коръән конкурслары да балалар арасында уздырырга тырышабыз. Һәм инде теге елны 2017 елда без бик Салават күпере белән бик матур проект ясадык. Салават күпере журналы белән 10,000 дана менә шундый шыршы урыклары тараттык. Һәм монда инструкциясе белән киләсе буын өчен урман утыртык дигән һәрбер бала журнал белән бу шыршы урлыгын алды, утыртты, үстерде, көндәлек алып барды һәм Салават күперенә җибәрде. Һәм без инде җиңүчегә Гафел компаниясе кыйммәтле бүләк бирдек. Һәм шуны әйтеп китәсем килә, Алим гел әйтә. Әгәр дә кешенең күңелендә табигатькә, үсемлекләргә ярату булса, ул кешенең эшендә начарлык бер кайчан да була алмый. Һәм безнең гаиләдә шулай. Минем ирем идеялар бирә, һәм мин аның үзем аның булышчысы дип саныйм. Һәм бу форсаттан файдаланып, бөтен хатын-кызларны якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйм. Һәм хатын-кызның кеше аның йомшаклыкта дип саныйм. Иратларыбызны үстерик, канатландырыйк. Безнең илебезнең ирләре көчле булса,
безнең илләребез тыныч була дип уйлыйм. Алланың рәхмәте яусын. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.